Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында. Вирусқа қаршы профилактик чараларда коммуналчылар да катнаша. Чит илдән кайтып, өйдә утырмыйлар. Тикшерү вакытында 18 шәһәрдәшебез фатирында булмаган. Язгы кыр эшләренә берничә атна алдан һава торышы эш тәртибенә үзгәрешләр кертә. Шолының идарә итү компаниялары коронавирус таралу куркынышы белән бәйле рәвештә подъездларны эшкәртү буенча өстәмә чаралар кертте. Моның өчен махсус дезинфекцияләүче концентрат сатып алынган. Подъездларны дезинфекцияләү ничек алып барыла һәм җыештыручылар өстәмә йөкләнеш белән эшли аламы безнең сюжетта. Подъездларны эшкәртү буенча өстәмә чаралар кертүчеләрнең берсе Челныстрой ремонт идарәче компаниясе. Махсус дезинфекцияләү катнашмасы белән тәрәзә һәм ишек тоткалары, ут сүндергечләр, лифтлар һәм домофон төймәләре, почта тартмалары, чүп-чар контейнерларның тоткалары эшкәртелә. Һәр подъездга аерым раствор ясап алабыз, аерым чүпрәк. Домофоннан сөртә башлыйбыз, домофоннан. Аннан ручкаларга, ящиклар, перилалар, лифтның кнопкаларын сөртәбез. Ну, шулай инде клапанның ручкаларын, клапаннарны сөртәбез. Җыештыручыларны өстәмә саклану чаралары белән дә тәэмин итәләр. Эшләрнең бер өлешен алар медицина битекләре һәм саклагыч костюмнар киеп башкара. Они убирают в масках, обязательно в резиновых перчатках. Каждый месяц им выдается по норме. Это обязательно. Потом из спецодежды, ну, некоторые дворники любят комбинезончики, некоторые халатики. Вот, поэтому как бы мы прислушиваемся, ну, стараемся обеспечить. Пандемия шартларында җыештыручыларның эш көне дә озайды. Алар эшкә гадәттәгедән иртәрәк чыгарга мәҗбүр. Чөнки бер подъездны дезинфекцияләү 1 сәгать тирәсе вакыт китә. Шул ук вакытта йорт яны территориясын кар һәм чүп-чардан чистарту, кар суларын агызу эшләре дә дәвам итә. Всего мы обслуживаем 783 подъезда. Обслуживаем дворников, конечно, обеспечено 63% у нас, но успевает периодичности. Объяснили, что ситуация очень серьезная, поэтому, значит, работает в усиленном режиме. Республика президенты Рөстәм Миннеханов йөкләмәсе буенча Татарстанда 15 апрельгә кадәр аерым санитар-эпидемиологик режим кертелде. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шолыда карантинда булган гражданнарны тикшергән вакытта 18 кеше өйдә булмаган. Шәһәрдә 25 марттан башлап Роспотребнадзор, прокуратура һәм полиция хезмәткәрләре көче белән даими рәвештә чит илдән кайтканнан соң карантин режимы бирелгән гражданнарны тикшерү буенча рейдлар үткәрелә. 25 мартта Шолда яшәүче 24 кеше тикшерү барышында 5-се өйдә булмаган. 26 мартта 83 адресны тикшерү барышында 13 кеше өйдә булмаган. Карантин режимын бузучыларга карата административ штраф кабат бузган өчен мәҗбүри госпитализация кулланырга мөмкин. Шуны да истә тотырга кирәк. Әлеге шәһәрдәшләр башкаларның гомерләрен куркыныч астына куя. Шуңа күрә карантин вакытында өйдә торырга кирәк. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов республикада 28 мартка планлаштырылган язгы ярминкәләрне COVID-19 коронавирусының таралуын профилактикалау максатыннан үткәрмәскә кушты. Ярминкәләр гадәттәгечә бик күп кешеләрне җыя. Нигездә олы яшьтәге кешеләрне без килеп туган ситуациядә куркыныч астына куя алмыйбыз, диде ул. Матбугат хезмәте җитәкчесе сүзләренә караганда, халыкны азык-төлек һәм беренче чиратта кирәкле товарлар белән тәэмин итүче барлык кибетләр дә штат режимында эшли. Оператив штаб хезмәткәрләре тарафыннан продуктларның тулы күләмдә булуына мониторинг алып барыла. Мәсьәлә республика президенты контролендә. Аномальчылы кыш һәм иртә яз аграрийларның планнарына йогынты. Бу авыл хуҗалыгы эшләрен гадәттәгедән иртәрәк башларга мөмкинлек бирде. Республиканың 41 районы авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре көзге бер төкле культураларны тукландыру буенча эш алып баралар. Бүгенге көнгә Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының оператив күрсәткечләре буенча Актаныш, Чистай, Ознакай, Буа, Биектау, Муслим, Алексеевск, Сарман, Кайбыш, Кама тамагы, Лениногорск, Мамадыш, Түбән Кама, Тукай, Алабуга һәм башка муниципаль районнарда игенчеләр эшкә кереште. Әмма нәтиҗә эш башлануга гына түгел, вегетация чорында һава торышына да шулай ук технологияның барлык элементларын саклауга да бәйле. Бу уңышның мөһим өлеше.
Тарттырылған түшем солынып түшкен диварларда күгәрі ГЭС бистесінің 8-11 йортында фатирларны су басқан. Әмі коммуналчылар ердем итмей деп зорлана қойнар илімті телефонына шағырдашлары біз зыянны қапларлар ма қойя мөрәжағат итірген. Бұл сұрауға жауапны хабаршыбыз ізледі. Люция Ғирфанова пенсияда, хизмет ветераны. Фатирны бу елның гыйнвар айында сатып алған. Инвалид абыйсы белән бергә яшиләр. Яз җитү белән проблемалар башланган. Аш бүлмәсен су басқан. Су трубадан диварлар буйлап аккан. Нәтиҗәдә тарттырылган түшәм яраксызга чыккан. Шәһәрдәшебез моның сәбәбе өстәге катта тулай торакның уртак аш бүлмәсе урнашуы булырга мөмкин дип фаразлый. А вот сейчас уже 4-й день просачивается отсюда вода. Вот. И плесни вот эти пошли сейчас. С той стороны тоже вон какие-то там дырки. Я наверху была, а у меня сильная протечка была по отопительным трубам, там между 3-м и 4-м этажом. Вот здесь тоже она ржавая, она не помененная. Вот не знаю, может она еще сейчас, может и скоро тоже потечет. Тулай торакка йортның икенче ягыннан керәләр. Люция Ғирфанова өстендә урнашкан фатирда да шул ук проблема булып чыкты. Гел тас һәм чүпрәкләр куябыз дип аңлатты шәһәрдәшебез. Около года вот так вот топит и льет. Да, и еще снизу. Вот у меня там положено все это. Люция Ғирфанова проблема барлыгын белгәч, торак эксплуатация оешмасына мөрәҗәгать иткән. Сантехниклар килеп, суны җыеп киткәннәр. Әмма башка ярдәм булмаган. Хезмәт күрсәтүче оешмада идарә итүче оешмага турыдан-туры хәбәр итәргә иде дип аңлаттылар. Кайчакта мәгълүмат аларга барып та җитми дип белдерделәр. Данного обращения у нас не было. Если житель хочет обратиться, он должен дать заявку 51-51-40, абонент ремонт. Данное обращение появится у нас, и мы берем ее на контроль. Мы отправляем туда специалиста, который производит обследование, составляет акт, и уже принимается решение о сроках исполнения данного обращения. Зыянны каплау мәсьәләсен хәл итү өчен юристлар шәһәрдәшебезгә хукук саклау органнарына гариза язарга киңәш итә. Альбина Басырова, Гүзәл Габдуллина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. 72 яшында Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, татар, рус һәм башкорт телләрендә 34 китап авторы Роберт Миңнуллин вафат булды. Язучы 1948 елның 1 августында Башкортстан АССРның Шәммәт авылында туа. 18 яшеннән район газетасында әдәби хезмәткәр булып эшли башлый. Казан дәүләт университетын тәмамлап, Яшь Ленинче газетасында корреспондент булып эшли. 1983 елда Роберт Миңнуллин татар телевидениесенең баш мөхәррире була. 1990 елдан Татарстан Республикасының халык депутаты итеп сайланыла. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары вазифасын башкара. 2014 елдан Татарстан Республикасы законнарының татар һәм рус телләрендәге текстларны тәңгәллеген билгеләү буенча Татарстан Республикасы Дәүләт Советы комиссиясе рәисе була. Балалар өчен бик күп шигырьләр, җырлар, әсәрләр авторы буларак киң җәмгыятьчелеккә билгеле. Роберт Миңнуллин озак авырудан соң вафат булды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. В выставочном центре «Экспокама» с 20 марта по 5 апреля выставка продажи индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспокама». 0+. Классическая мебель стала доступной. Кухни от 68 тысяч рублей. Дом эксклюзивной мебели. ТРЦ Сити Молл. 3-й этаж. Возле кинотеатра Синема 5. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 39 23 23.